Аш белән ботка бергә пешми дисәләр дә, бу мәкаль безгә туры килми. Чөнки бездә аш та, ботка да, бәлеш тә, хәтта гөбәдия дә пешерергә мөмкиннәр. Сәлам, дуслар! ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүгенге кунакларыбыз белән таныштырырга рөхсәт итегез. Димәк, янәдән безнең аш-су бүлмәсендә кунакта иҗади гаилә, эстрадабызның популяр җырчылары, матур парыбыз Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Сәлам, дуслар. Кушаласагыз да, сез бигрәк Сәлам. кунакка. Азат. Сәлам, я. Нәрсә алып килдегез? Бу юлы. Бүләк. Без бүләккә Без үзебез бүләк дигән кебегрәк. Үзебез үзебез дә бүләк. бүләк инде. Әйе, аңлашыла. Бүләк тә килде. Аны хәтле үк кирәкмәс иде Менә инде дип. Шундыйрак О, фоторамка. Берәр матур җиргә безне белән төшерсез дә безне элеп куерсыз. Һәм инде коллективыгыз белән бергәләп. Тәмле көрәштә матурлы. Рәхмәт, рәхмәт, Азат. Алсу, синең бүләгең. Минеке дә шул. Акчасы аныкы иде. Акчасы Алганда кем аның идеясы кесәгә акча капчыгына кереп чыктыгызмы дип. Рәхмәт. Бик матур рамка. Без моны әлбәттә э, элеп куярбыз. Ә, Бәлкем мин аны элеп куярмын. Бер тиешле җиргә куеп, э, алып кайтып дөресрәге. Я. Алайса, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Башлыйбыз. Я Алсу Азат, Азат Алсу, сез инде тапшыруыбызның шартын беләсез. Э, Бирелгән менә бу э, азык-төлекләрдән дип әйтик инде нәрсәдер әзерләргә кирәк. Бүген табынның иң түрендә күреп торасыз. Матур гына җыелып яткан бер тавык, сиңа бер тавык, сиңа бер тавык. Бәрәңге һәм яшелчәләр. Яшелчәләр дип әйтәбез, әйе. Майонез да бар хәтта. Йомырка да. Менә. Я, кем нәрсә әзерли? Азат, я синнән башлыйм. Фора бирәбез бит җегетләргә. Мин Әлбәттә. бу ингредиентларны күргәчтен тавык пешерәбез инде Булат бүген. Әйе. Тавык. Тавык булгач сарык пешереп булмый. Миңа кирәк булачак карабодай. Нәрсәгә ул? Карабодай менә Тавык шушы. эченә тутырасың әллә? Юк, тавыкны эченә тутырмыйм. Э, Күрерсез, карабодайны башта безгә пешереп алырга кирәк. Шуннан соң Карабодайлы, тавыклы. Тавыклы, суганлы, кишерле. Мужской ризык була инде. Мужской ризык булачак инде. Пешергәнең бар мисен әйберне. Пешергәнем бар. Бик тәмле чыккан иде бу юлы да. Сынатмам дисең инде. Сынатмам. Ярар. Мин Алсу. нәрсә пешерергә дә белмим, монда инде пешермәгән ризык та калмагандыр сездә. Бер көнне якын дустым э, Зәмирә Рәҗәповага шалтыраттым да, Зәмирә, мин әйтәм, нәрсә пешерергә көн саен бер төрле ризык, ниндидер икенче төрлерәк ризык пешерергә кирәк дигәч, Эй, бер дә аптырама, менә тавыкны ал да, э, кыздыр, аннан гөмбә сал, аннан соң э, суганнар белән кыздырып, шуларын бута да, бер тәмле ризык килеп чыга дип әйткән иде. Шуны пешерсәм, менә бөтен ингредиентлар бар икән. Э, Азат белән малайларын сыйларга инде. Эй, бер көнне пешереп караган идем. Бик тәмле килеп чыкты. Шуңа күрә э, Зәмирәнең рецепты Зәмирә буенча- рецепты инде бүген. Э, Зәмирушкин, тәмлүшкин дип әйтик соң инде белмим. Замирушкин, Тамлюшкин. Ярар. Пешереп карарга иде инде. Замирушкин, Тамлюшкин. Ярар. Күп грамм ризык һәм берәр төрле салат инде сезгә. Салат инде, э, мондый итле ризык булгач инде җиңелчәрәк э, яшелчәдән салат ясап куярбыз. Менә үләннәр бар икән монда. Бар бездә үләннәр күп. Сине дә берәр салат көтеп калабыз. Көтәбез. Менә миндә чөгендер юк икән. Күршедән Менә чөгендер миндә сорап тормыйча чөгендер булмас. бирермен. Ага. Чөгендердән. Чөгендерләр итеп. Әйе. Ә, салат дөресрәк. Әйе, файдалы. Берәр чын ир-атлар салаты. Ярар, көтеп калабыз. Уңышлар сезгә инде нәрсә. 3 2 1. Син нәрсәдән башлыйсың? Булат, миңа башта су куярга кирәк, кайнарга. Так. Безнең карабодайны. А, кайнатып алабызмы әллә? Карабодайнымы? Әйе, пешереп алабыз. 10 минут суда пешереп алабыз, кайнаган суда пешереп алабыз. Ә мин аңа инде тавыкны эшкәртә торасың. Тар Тавыкны син турыйсыңмы, ничәдәсең аны? Э, тавыкны мин бүләм кисәкләргә, менә ботларын аерып. Намлы соус ярыймы сиңа? Ярый, ярый. Бик әйбәт булачак. Турыйтыр. Э, сиңа Алсу нәрсә кирәк? Син шул тавыкны турыйсың. Мин дә турыйм, табалар кирәк булачак. Табалар, ой, табалар бездә, табалар күп нәрсә юк. Чөнки безнең спонсорыбыз Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Менә әлеге кәчтрүлләрендә табаларны һәм башка бик күп төрле савыт-саба. Ул э, актив ял эчендә, пассив ял эчендә, кухня эчендә, табигать эчендә төрле-төрле табалар чыгара. Шуңа күрә тапшырубызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятенә зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Зур рәхмәт спонсорыбызга, зур рәхмәт. Һәм э, игътибар дуслар, э, һәртөрле Кукмара Савытны алганда менә игътибар итегез, аның төбендә менә шундый фирменный Кукмара дип язылган логотип булырга тиеш. Бары тик сыйфатлы, яхшы табалар гына сатып алыгыз. Без дә мондый табалар белән э, эш итәбез өйдә. Бардыр бит өегездә. Бар, Кукмараныкы гына. Аннан соң әле Кара, аны башка. Таба алсаң дип. Җәй көне э, Чуен алып кайттым. Чуен алдык, зур э, ухалар пешереп, бик Менә, тәмле. менә Кырга табигать чыккан. кочагында. Әйе, кибетеннән бар. Эшләгәнсез санып. Э, Ярар, җәй дигәннән соң менә бер ел эчендә бик күп яңалыкларга бай булды инде сезнең гаилә дип әйтик шулай. Иң беренче 1 сентябрьдә улыгыз Аяз мәктәпкә китте. Я, укулары ничек соң балакайның? Теләп укыймы? Сез дә укыйсызмы аның белән бергә? Ну, үзе тырыш бала инде, пока үзе укып йөри. Без ярдәм итәбез, әлбәттә. Әлегә Математика фәннәренә күбрәк өстенлек бирә. Математика фәннәренең мисаллары Төгәл чишә, фәннәрне. төгәл фәннәрне бик ярата инде. Аннан соң шигырьне бик сәнгать итеп сөйли, көн саен шигырь ятларга бирәләр. Шигырьләр сөйләргә. саен, нигә Көн көн? саен, белмим. Ну, хәтерне яхшы тотар өчендер инде. Монысы да бар, ансы да теге зыянлы түгел ул. Шулай Әйбәт, түгел, әйбәт. Ниндирәк соңгы шигырь сөйли, нинди репертуардан андагы? Ой, менә кичә генә өйрәнеп ятты әле ни турында. Мукамай турындамы? Юк, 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 русча шигырен хәтерлим әле. Әллә ничек булды синең гомер, син Мукамай, әллә ничек. Чәчәкне син дә эзмә, мин дә эзмә дип шундый русча шигырь сөйләп ята иде, өйрәнеп ята иде. Русчада сукалыйлар. Русчада инде, әлбәттә. Ятлап торалар. Оттыралар. Оттыралар. Безнең безнең татар мәктәбе. Татар мәктәбе русча ятлап торалар бездә. Юк, рус теленнән генә русча. Ә болай Әле балагызга әйттегезме соң әле 11 ел икәнен? Син әле Аяз, ул мәктәпнең 11 ел икәнен беләсеңме соң? Куркытмадым инде. Э, э, Юкмы? Белә, Аллага шөкер, инде җәй көне көтә инде әти белән әни берәр җиргә алып барыр, әйбәтләп укысам дип. Берәр җиргә инде ул э, Балтач урманнарына, Дә болыннарына. Дә болыннарына. Шул тирәләр булырмы? Карарбыз әле. Юк, анда чит илгә бик каты барасы килә. Ә бер тәмен белеп алгач, Әйе. Төркия, Төркия, Мисыр, Таиланд. Әйе, шундый. Мисырда булганы бар. Бик ошаткан иде, ләкин ни әле. Мисыр ошатмадымы аны? Юк, э, карарбыз әле, җәй бетмәде бит. Ә җәй җитмәде бит Әле әле. бит әле укыйсы да укыйсы дип. Һәм инде шулай ук әле ишеткән идем, яңа фатирлы булгансыз дип. Ремонт эшләре тәмаммы инде? Ремонт эшләре ул ремонт беркайчан да үтми була. Без инде күчтек, ремонт бетеп җитмәсә дә, вак-төяк кенә калды. Шуңа күрә инде яңа фатирыбызга күчтек, Аллага шөкер. Чөнки салкын кышлары җылымы? Бик җылы. Җылысын бирәләрме? Бик җылы Бик җылы. фатирыбыз. Бик җылы, Аллага шөкер. Балаларның да мәктәпләре шул якта иде безнең, үзебезнең якта инде. Рәхәт, әй, алайса. Үзегез гастрольләргә киткәндә кем балалар белән кала? Кем кемгә хәзер тапшырасыз ул эшне? Ул эшне инде безнең күптәннән булыша торган бер апа бар. Шул булыша. Булыша торган, ягъни нянька диләр инде. Ну, шулай дисәк тә була. Шулай дисәк буламы аны? Була. Исемен әйтмичә генә. Юк. Булыша торган апа, зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Сез булмасагыз, Чын, әйе. Эшләргә дә белмәс идек. Иң кадерле кешеләребезне калдырабыз, ышанып, чөнки ышанычлы апа. Я, тавыкларыбыз безнең. Минеке әзер, турадым. Әзер? Минеке почти. Алсу бераз гына калыша. Азат молодец. Минеке бит зур кисә, комак. Әйдә, безнең Менә сукмак хәзер чыкты. карабодай салырга кирәк. Ой, бу булырдыр миңа калса. Салып Барсын салып карыйк. Әйдә, барсын салып кермик әле без. Менә шулайрак. Ул бит әле Әйе, бүртә бит әле. бүртәчәк. Тавык та күп. Шок, ә мин тавыкны Җитәр дип уйлыйм. замариновать итә торам. Я, я иҗатыгызда тагын, иҗатыгызда нинди яңалыклар белән инде бик күп клиплар эшләдегез бугай инде сез бер ел эчендә. Ага. Хәзер клиплар төшердек. Тагын менә яңа клибыбыз чыгачак хәзер, озакламый. Тагын яңа җырыбыз. Бу яңа җыр нинди темага? Э, нинди тема булсын? Мәхәббәт темасы. Мәхәббәт темасы, әлбәттә. Бер мәхәббәт темасы инде, каян җырлар табып бетерә? Кемнәр белән бик актив эшчәнлек итәсез? Ну, менә Кайсы авторлар белән менә кем сезгә бик җайлы, бик рәхәт эшләргә, кем сүзне тыңлый? Хәмит Мәткәримов, Владимир Федоров белән эшлибез. Гөлфия апа Шакирова белән, Анна Поп Попованың сүзләре ошый. Менә Эльвира Сафина язды. Гүзәлия белән планлаштырабыз. Гүзәлия җырчы, автор башкаручы. Әйе, әйе. Гүзәлия. Аның белән башларга Ә, булыр. Үзегез дә икегез дә музыкаль белемне әле теге язып караган юкмы? Бар. Син бит Шәп үзең, язабыз. үзең бит үзең язучы. Язган син бит үзең җырларыбыз бар. композитор. Ну, э, разнообразие тоже кирәк бит инде. Кирәк, кирәк, Аннан кирәк. Илһам да килергә тиеш. Илһам килергә вакыт калмый диген. Ну, Азат тоже матур җырлар яза. Менә син алай. Син минем турыда белеп бетермисең әле. Эй, кара әле син. Йо, тәмле килде әле белмичә. Мәсәлән, мәсәлән, син Ул кабызык, әй. Без кайда юк, шунда рәхәт дигән җыры бик матур. Әйе, әйе. Ишеткән бармы? Әлбәттә, әлбәттә. Без кайда юк. Шунда рәхәт, язмыш җилләре ачып. Җырла, җырла. Үз җиреңдә солтан бул син, читтә олтан булганчы. Мисырда төшерелгән клип. Әйе. Менә бит. Ялга баргач, ялны әрәмгә итмибез. Ялда да клип төшереп кайтырга кирәк. Шулай. Дә. Я. Миңа берәр кашык. Шул кашык инде, универсаль кашык дип Бу атала. Юк, шуңа күрә сорар гына. Син моны нишлисең хәзер? Маринадлыйсың? Әйе. Ә, аз. О, су майны шәп. Ну, күп бит итем. Юк, юк, безгә жәл түгел ансы. Май бар. Маем жәл түгел сиңа. Э, менә шушы хәзер кисәкләрне шушында Итәбез. Э, бу нәрсә бу? бу э, сухари оны дип әйтимме соң инде ваклаган сухари оны. Шуңа манып алабыз да табага салабыз. Ага, Кызып киткәч. һәрберсен? Әзрәк инде бутап алабыз. Барысын бергә. Ярар, ярар. Булат, мин Кызыклы, кызыклы симәнкеләр. рецепт тур әле монда. Мин симәнкеләр салып җибәрәм. Тоз кирәк иде. Симәнке дә. Әйе. Ай, бигрәк кызыклы рецепт синең. Тоз саласыңмы соң? Кирәкме тоз? Салам, Белән? тоздан Майонез булгач карыштырып. тозлыйсыңмы? Тозлыйм, тозлыйм, бар нәрсә кирәк. Майонездагы тоз гына җитми. Әйе. Чөнки ул ит, итнең тышына түгел, эченә дә керергә тиеш. Тоз. Бу семянканы салу идеясы каян килде миңа? Гомумән беренче тапкыр күрәм. Семянка салган. Симәнке ул бит барыбер теге ашаганда да тәмле, болай да инде тәм бирә шулай бит. Юк. Шуңа күрә ул аның симәнкенең мае чыга тәмле булып. Шуңа ә чын чын симәнкенеке инде ул тагы да натуральный үзенең Болай тәмен еш төсен бирә дигәндәй. Еш пешерергә туры киләме соң өйдә? Илһам Алсу кертәме сине үзенең Ул бик тәмле пешерә. бүлмәсенә? Искитмәле тәмле пешерә. А? Бик тәмле пешерә. Ләкин бик сирәк. Ул сирәгрәк, но Без ир-атлар шундый бит инде. Ярар. Бу соңгысына нәрсә пешергән бар? Менә искитәрлек, ушны алырлык. Сарык ите мариновать итеп. Так, ничек мариновать итте, әйдә? О, мине даже кертмәде дә, кичтән үк аны ул мариновать итеп, өстен бастырып, шашлык кебек нәрсәләр ясады. Калдырган булган, әйе, Әйе. маринадын. Аннан соң икенче көнне шуны духовкага тыктык, как шашлык кебек тәмле пеште. Анда төрле-төрле приправлар салган, ул ят-ят алып кайткан идек. Каяндыр без белмәгән яклардан. Юк, юк, кибеттән алып кайткан идем үзем. Шуның белән ул пешереп карады, бик тәмле килеп чыга икән. Аннан инде калганын бәрәңге белән. Каядыр урамда мәшәкатьләнәсе дә юк инде. Шампур тотып. Әйе. Юк, бу чынлап та бик тәмле. Шундый тәмле пешергән. Менә икенче килгәндә Ай-ай-ай. алар өстә пешерәбез. Юк, әйдә болай икенче килгәндә син инде маринадлап кил аны монда. Ярар. Өеңдә бер төн маринадлыйсың да менә Булат, әйдә бүген алып килгән казыңны яисә тавыгыңны читкә куй бүген. Сарык пешерәбез Булат, дип. бераз сәл, пожалуйста. Килештекме? Көя күрмәсен. Шулай эшләп карыйбызмы? Эшлибез. Булыр, Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә. Я, иҗат, концертлар. Менә концертлар, сезнең инде хәзер вакытта тур бара бугай, концертлар туры шулай бит. Юк, көздән башланган ике бит. Әйе, әйе. Көздән Кай башланды. якларда кемнәр янына йөрисез? Тамашачылар ничек? Без йөреп кайттык, Башкортстан якларында булдык. Казахстанда булдык. Казахстанда булдык, күптән түгел кайттык. Әйе, әйе, анда халык ничек менә Казахстанга барган ел кебек шул Әлеге. беләм. Күптән түгел. Әйе, күптән түгел булып кайттык. Кем анда оештыручылар? Анда оештыручылар без Диаспора татар диаспорасы. Анда татар башкорт диаспорасы бар. Анда инде шу татар Илдар Сисанбаев дигән егет. Ага. Ул шу Казахстанның Петропавловск шәһәрендә иҗат итә, татарча җырлый. Үзе. Әйе, үзе җырлый. Анда татар теле, анда татарлар. Алар менә син Казанга киләсең, алар татарча аңламаса да, татарча гына сөйләштерәләр. Менә шуны хәлек тыңлыйсыбыз килә, үзебезнең телебезне. Күп кешеләр анда менә залдан сорыйсың, кайсы яклардан Татарстаннан бармы анда дип. Әтнәдән дә бар, Теләчедән дә, Сабадан да бик күп анда күчеп китә. Кайдасылары килмиме әллә? Кайчандыр киткәннәр? Хәзер биякларда туганнары бар. Чит илне сайлыйсыңмы дип сораган идем. Юк, мин Казанны сайлыйм диде. Чит илгә барып путевка бирсә, мин Казанга барам диде. Нәрсә, бу Казахстан булдымы инде? Бу Казахстан. Казахлар! Рәхмәт шундый җылы матур сүзләрегез өчен. Килегез, безнең Казаныбызның ишекләре һәрвакыт сезнең өчен ачык. Үзләре дә кунакка киләләрме соң? Үзләре дә, әлбәттә, ел саен кунакка киләләр. Мин табан ала торыйм. Әйдә. Кунак итәбез, Аллага шөкер. Алар үзләре дә яхшы каршы алар, без дә яхшы каршы алабыз. Шуңа күрә шулай каршы алышып, Шулай кунакларга ирешеп дигән. Кунакларга ирешеп, әйе. Яшибез. Матур гына яшибез. Егетнең җыры кебек, шулай кирәк яшәргә. Гөрләп кирәк яшәргә. Яшәргә дә яшәргә. Мин хәзер суган кыздыра торам. Так. Соңгы вакытларда үзегез менә шул Казахстаннан кала дип Татарстан әйтәсез бит, Татарстан, Башкортстан. Кайда тамашачы аерыла дисең? Әйе. Мәскәүдә дә булдык бит әле. Җылырак каршы ала. Әйе, Мәскәүдә булдыгыз әле. Күптән түгел. Без Мәскәүдә беренче тапкыр булдык. Сәлам Чыгыш ясадык, чыгыш Чыгыш ясадык. ясадык. Әле беренче мени? Беренче генә. Шуңа Я күрә. ничек соң? Бик әйбәт. Тамашачы. Мәскәү мишәрләре, Нижгар мишәрләре. А? Бик әйбәт. Атмосфера башка әйме сиздегезме менә? Әйе. Гомумән Татарстан бер, Башкортстан бер. Бәлкем Казахстанда башка бердер, но Мәскәү. Анда инде чыгып биеделәрме соң трек араларына? Кушылып җырлап, Чыгып чыгып. җырлап әйе. Монда концертның башыннан ук халык уже шул волнада. Анда оялып тартылып тормыйлар. Әй, анда ялчы юк. Юк, юк. Бездә бит әзрәк оялалар. Халык бераз гына шундый Нәрсә дип уйларлар дип. Нәрсә дип уйларлар. Нәрсә әйтерләр дип. Шуңа күрә бик матур итеп. Әйе, Башкортстан анда да без үзебезнең концертлар белән беренче тапкыр булгач, анда да халык үзенчәлекле, гади, шулай ук теге ярата торган җырга гашыйк халык. Алар турысын әйтәләр алар. Әйе. Нәрсә уйлар шуны әйтәләр. Бик матур безнең Башкортстанда бик матур альбомнар ясаганнар иде. Безгә Мияке. багышлап моны. Что, әйе? Кыздырасың? Әйе. Мияке шәһәрендә, әй, Мияке районында, Хәтәм шәһәрендә. Бик матур итеп безгә альбомнар ясап, безнең фотолар белән безнең үзебездә булмаган интервьюлар җыеп барган. Шул Менә Алсу исемле апа шуларны бөтенесен җыеп барып, безгә күрсәтеп, матур итеп. Менә Инстаграм челтәр. Казандагы концертка чакырырга тиешсез инде моннан соң. Алла бирсә, Алла бирсә. Андыйлар белән элемтә әзергә ярамый. Ә без тапшыруыбызның тагын берничә спонсорына да үзебезнең рәхмәтләребезне әйтеп узыйк. Һәрхәлдә менә бу әлеге матур, якты аш бүлмәсе белән безне тәэмин иткән Центр мебели кибетенә зур рәхмәт. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан Центр мебели кибетенә тагын бер кат рәхмәтләрне белгертәбез. Һәм инде күрәсез, матур эшләмәләр. Хәтерлисезме боларны? Болар юк әле, прилы. Әйе. Шуңа күрә без килеп Тырыштык, эшләдек, ләкин бездән дә бигрәк тырышып аларны урнаштырып китте Индиго компаниясе. Аш-су бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен, һәрвакыт теге аппетит уянсын өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар, элмә такталар һәм менә шундый матур дизайнлы әйберләр дә ясап куярга мөмкиннәр. Индиго компаниясенә шулай ук рәхмәтебезне белдертәбез. Дуслар, шулай ук тагын бер яңалык күреп торасыз, без кунакларыбызга менә шундый матур башлыклар кидерергә булдык. Башлык дип әйтәбез, бүрек. Повар башлыгы менә бик килешеп тора. Безнең сүзгә бик килеште, бик килеште икегезгә. Әлеге матур баш киемнәрен безгә Поварской стиль кибете бүләк итте. Аларга зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Я, булдымы инде синең суганың? Миңа суганны хәзер алып куярга кирәк, чөнки бер савытка шулаймы? Бер савытка, әйе. Так. Әйе. Так, без аны монда Син аны аны кая җыясың аннан соң аларны? Кая урнаштырачаксың? Монда урнаштырачаксыңмы? Әйе, анда сыеп бетәм. Әйе, болай эшлисең, монда син май сал да хәзер. Сал, сал мае белән. Аста калсын. Без тавыкны монда эшлибезме? Әйе, әйе, инде җыеп. Салачакбызмы? Әйе. А, булгач булса. Шунда ук гөмбәне кыздырып аласың. Әйе, гөмбәне. Алсу, синең эшең нинди стадиядә? Ой. Кайсырак стадиягә барып җитте? Гөмбәне турадым, хәзер суган турыйм да аларны кыздырам бергә. Ярар, дуслар, монда хәзер без бераз гына алыш-биреш эшләп алабыз, гөмбәне кыздырабыз. Аннан соң, аннан соң нәрсә булачагын инде берничә минуттан үзегез дә күрерсез. Хәзергә ТНТВ телеканалы Тәмле көрәш тапшыруында реклама. 23 февральгә Сиңа. Алсу миңа бер нәрсә дә бүләк итми, чөнки ул үзе бүләк. Кунак килгәч, шундук самовар куегыз, булмаса электр чәйнеге һәм буш мичкә тотмагыз алдында. ТНТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә һәм бездә кунакта бүген Алсу Азат Фазлыевлар тавык тавык пешерү серләре белән уртаклашалар. Бер кызыклы рецепт әзерлиләр әле бүген, үзем дә шаккатып карап торам. Без монда кемнәр күрмичә калдылар инде. Дөгене бераз пешереп салдык, аерым суган кыздырдык, аерым Карабодай. Карабодай, әй, инде менә шуны әйтәсе килгән. Карабодай салдык, Карабодай, суган кыздырдык һәм гөмбә. Болгаттык та барысын да өстенә маринадланган тавык җыеп чыгарып ташлый бит. Маринадында хәтта ни дә бар. Симәнке. Симәнке чистартылган. Алсу синең. Алсуның бу вакытта тавыгы инде. Пешеп чыкты диярлек. Так, хәзер бәрәңге. Гарнирга бәрәңге салырга булдык. Куйдым әйе. Хәзер нәрсә кыздырмакчы буласың? Ой, кысале. Суган кыздырасы идем. Азат, әйдә без аны Фольга кирәк. Фольга нәрсәгә? Фольга кирәк. Чөнки өстенә фольга япмыйча булмый. Фольганы да дөрес итеп яба белергә кирәк. Ничек яба да, менә ике фольга бирәм. Фольганың ничек ялтыравыклы ягын каратып калдырабыз тавыкка. Ә, аска таба. Тавык үзен күрсен. дип. Ялтырап ятсын. Юк, ул сырта, дәрәҗә мин хәзер сиңа булышам бераз гына, әйме? Шулай ярыймы? Ярый, ярый. Бу бер генә каплап бетерәм яшәп. Бергә генә, бер генә җитми. Ике икәү кирәк булачак. Ага, бу томаланып пешерергә тиешме бара? Томаланып та, Томаланмыйча да. томаланмыйча да. Тәмле булып пешерә тиеш. Пешериләр. Ашлы нәрсә еш пешергәнең бармы синең? Еш буламы ул хәл? Минем мин булгалы инде. Менә гашыйклар көне булып узды инде. Мин гашыйклар көне андый көннәргә карамый, илһам килгәндә килеп пешерәм, менә әйтәм. Санап карап тормыйсың инде. Сарыкны да төнлә генә сарык ите булганын күрдем дә, тиз генә Ә, өйдә сарык ите таптың да, шул вакытта әзерләп куйдың. Шул вакытта әзерләп Ә, куйдым. 8 март якынлаша, 8 мартта ничек кирәк? Давай, давай, сөйләп күрсәт әле. Әйе, ничек нәрсәләр булачак. шалтырмакчы булачаксың? Син алдан менә нәрсә бер şey әйтеп бетермә. Менә сөйлисең бит хәзер. 8 мартка бер нәрсә Шулай сөйлим. капладым инде моны ничектер. Әйбәт, әйбәт. Аһа. Әйе, бераз бер калсын. Әйбәт була бу. Аш. Бисмилла. Мондый бер пешергән юк әле. Бик кызыклы рецепт булды бу. Бәлеш кебек булды. Кайлардан гына белгәнсеңдер? Кайлардан тапкансыңдыр? Үзем уйлап табам инде. Җиңелрәк була дисең инде син. Әйе, әйе, 8 март якынлаша. 8 март. Тукта, син башта 23 февраль гадәттә менә Алсу сиңа нәрсә бүләк итте? 23 февральгә Сиңа. Алсу миңа бер нәрсә дә бүләк итми. Чөнки ул үзе бүләк ул көнне. 23 февраль көне Алсу туган. Минем бер бәйрәм Син дә бүләк итмисең инде аңа бер нәрсә дә. Кара әле. Алсу, син дә миңа бүләк итмисең 23-е. Мин дә сиңа бүләк итмим һәм без синең белән квиты. Әйе. Булат, минем Бер бер, кемгә бер бәйрәм дә юк минем. Ә 8 март? Туган көн дә юк. Ярар инде ул хәтле мескенләнмә инде. А? Совсем беттең. Нишләп? Туган көнем дә юк ди. Туган көнем дә юк аны чынлап Туган та. көнең кайчан синең? 5 январь. Э, ул да инде бәйрәмнәрдә. Монда шаукым белән узып китәдер. Ул гына Ул түгел бит көнне әле. мин туган. Минем әни туган. Алсуның әтисе минем бабай туган, минем апай туган. Сез махсус шулай теге санап ниттегезме әллә? Счетлап барысын да. Юк, юк. По расчету өйләнештегезме әллә сез? Ә? Кара әле, безнең датлар да бик күп икән бит, кара, бик экономический була бит безгә. Өйләнешү, әйе, э, бер елны берсенең туган көне барыбыз, бер елны икенчесенә, өченче, өченчесенә дигәндәй. Юк, күңелле бит бергә. Күңелле, Аллага Көн шөкер. буе шалтыратабыз, котлыйбыз, көн Бер-берегезне буе. котлашасыз инде. Эй, инде. Әнигә шалтыратсаң, әни, улым туган көн белән, әни туган көнем белән, менә җиңел генә шулай. Рәхәт. Бик җайлы икән сезнең. Үзем бүләк, үзем. 23 Бүләк февраль, алып инде барасың. 23 февраль. Вроде теге ирләр бәйрәме дигән кебек. Яп, монда да Алсуның туган көне. Монда да җигереп җиргә кирәк. Ярар. Үзең теге бот күтәреп тә торырың, ә? 8 мартта беркем дә тумаганмы сезнең? Юк. Бик тырыш кеше. э, Шуңа күрә дип Ходай биргәндер инде шундый даталарны. Ага, яхшы, яхшы, кызык. Бик кызык әле бу. Юк, бу елда аның э, туган көне көнне концерт булды безнең. Шунда инде бөтен төркемебез белән Бәйрәм иттек. котладык сәхнәдән матур иттереп. Шуннан соң тамашачылар э, махсус тортлар пешереп килгәннәр Азатка исемнәрен язып. Менә бит! Бүләкләр алып килеп. И, бүләкләр Менә алып бит. килгәннәр бик ни булды инде. Истә кала торган булды туган Менә көндә. Сәхнәдә үтә, гел эштә үтә инде. Шулай булсын. Эш булып Амин, торсын. шулай булсын, Эш булып торсын. Пенсиядә Калганы ял итәрсез. Инде кабаттан иҗат турында сүзебезне дәвам итеп, шуны сорыйсым килә. Быелны татар җырында беренче тапкыр катнашып, катнашып кына түгел, номинантлар булып, инде лауреат исеменә дә лаек булдыгыз бит. Иң яхшы дуэт ул да булса, нинди җыр өчен? Күгәрченем гөлкәем җыры. Күгәрченем гөлкәем. Я. Ничек ул татар җыры сәхнәсендә басып торулары? Эй, Нинди төшкә кебек. эмоция, нинди хис, кичерешләр. Төштә булган кебек кенә булды инде. Алай э, Бик хыялда бар иде. хыял дә безгә ни дип әйттеләр әле? Э, Сезнең э, бу кон- конкурслар, фестивальләр үтеп киткәч, сезнең хыялыгыз чы- чынга ашты. Ни өчен шулай диге- дип әйттегез дигәч, сез бер тапшыруда, э, тәмле көрәш тапшыруында әйткән идегез, э, алтын барс алырга хыялланабыз дип. Узган ел булган юк. Шулаймы? Менә Узган ел февраль аенда э, төгәл бер ел элек чакырган идек. Бик җиңел икән кулларыгыз. Тапшыруыгыз. Тапшыруыгыз. Соң хәзер әйтергә мөмкинсез. Искә төшерделәр шуны әйтеп. Ничерәк? Киләсе елга да бирсеннәр. Теләк теләп утырыйк әле әйдә. Тагын бер алтын барсы булса. Тагын бер алтын барсы. Бигрәкләр дә яхшы булыр иде әле. Котлыйбыз. Кайда куйдыгыз? Өйдә. Кайсыгызның бүлмәсендә? Безнең бүлмә уртак бит. Юк, безнең болар, безнең яңа квартирада махсус залда эшләнгән шундый бер 10 алтын бар, өчен урын бар. Шуның беренчесенә инде без куйдык беренче. Барлык менә дипломнар, бүләкләр, төрле сувенирлар, истәлекле бүләкләрне барысын да урнаштырып барабыз. Урнаштырып бара торган махсус җир эшләдек. Ул утлар белән яктыртылган, бөтен нәрсәләр белән, шуңа күрә шул җирдә үзенең урынын алып, балкып, матур итеп Балкып тора. тора. Әйе. Ярар. Анда ул гына Беренчесе һәм соңгысы булмасын. Амин, амин. Анда бит инде башка елгы бүләкләре дә бар. Азатның инде бик Бар, әлбәттә. күптәннән катнашкан конкурсларда. Башка фестивальләр, конкурслар. Әйе, әйе. ТМТВ-ныкы да тора инде шулай ук. ТМТВ-ныкы шулай ук узган елдан соң бит инде анысы апрель аенда беренче тапкыр беренче ТМТВ премиясен тапшыру тантанасы булды. Әйе. Быелны аның икенчесе булачак. Алла бирсә. 15 апрель, дуслар. Сез хәтерлисездер бит бу хакта. Алла бирсә, сезне дә күрербез дип ышанабыз. Без дә ышанабыз. Әлеге Бирсен Ходай. премиядә. Бирсен Ходай, насыйп булсын. Димәк, бик күп сез яраткан җырчылар, артистлар, сез яраткан җырларны, үзләренең хитларын башкарачаклар һәм инде иң лаеклылар гына чыгыш ясаячак әлеге сәхнәдә. Шуңа күрә барысын да барысын да көтеп калабыз 15 апрель көнне Пирамида күңел ачу үзәгенә ТМТВ премиясен тапшыру тантанасына. Әлбәттә, кызыклы сценарий, режиссура, кызыклы номерлар һәм әлбәттә, яхшы алып баручылар әлеге Бер сәхнәдә. ТМТВ премиясендә булачак. Шуңа килегез, күрегез, безнең белән ул көнне булыгыз. Нәкъ менә язның уртасында бит инде ул. Әйе. Иң матур вакытта. Так. Я, без инде чакырдык. Минем сезгә әле бер биремем дә бар. Ягъни хәзер мин сезгә татар халык мәкале укыйм. Беренче өлешен сез дәвам итеп бетерергә тиеш. Аннан соң биремнең икенчесе ул татар халык табышмагы. Табышмагы. Барысы да әлбәттә инде аш-су белән бәйле. Сез инде үзегезнең эчке тоемлык хисенә таянып җавап кына бирәсез. Әзерме? Бик җитдиләндең әле син, әйдә. Без икебезгә бергә аламайды бу. Юк, инде аерым-аерым хәзер тикшерәбез менә монда. Без монда аш-су, аш-су өлкәсендәге көрәшне генә түгел, ә. Тапкырлык. Әйе, тапкырлыгызны да тикшереп карыйбыз. Димәк, башлыйбыз мәкальләрдән. Беренче кайсыгыз җавап бирә? Әйдә, үзем җавап биреп карыйм. Әйдә, сиңа менә татар халык мәкале, ул дүрт сүздән генә тора. Китәм дигәч, самовар. Китәм дигәч, самовар. Кайнады. Кайнады, я? Китәм дигәч, самовар кайнап чыкты. Яисә нишләргә мөмкин? Давай, эй, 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 менә. Китәм дигәч, самовар. Сызгырды. Сызгырды. Яисә нишләмиләр, китәм дигәч, менә кунак утырды, утырды да. Син утырдың, бер нәрсә сөйләмәдең дә, бер нәрсә бирмәдең дә. Менә китәм дигәч, әле. Чәй эчәбез. Китәм дигәч, самовар куймыйлар. Китәм дигәч. Барып шундый кешеләр инде, кунак утырасың, утырасың. Бер сыйламый, берничә чәй салып бирмей. Син ярар, мин китәм. Тукта, тукта, чәй, менә салып җибәрәм, хәзер сөйлим дигән булып инде шунда. Димәк, сиңа мәкаль шундыйрак. Буш мичкәнең тавышы шәп яңгыраса да, шәп булса да, Эче буш. Эче буш инде, буш бит инде, буш мичкә. Азат ярдәм итеп җибәрә дә. Нәрсәсе ди ул? Буш мичкәнең. Әйе, тавышы әйбәт яңгыраса да, ләкин шалтырамый. Яңгырап. Шалтырый. Ләкин кунак өчен аның эче буш. Файдасы юк. Юк. Молодец! Каян белдең син аны? Әйе. Файдасы. Файдасы юк ди. Шуңа дуслар, ни өчен сөйлим бу мәкальләрне? Кунак килгәч, шундук самовар куегыз, булмаса электр чәйнеге һәм буш мичкә тотмагыз алдында. Без аны беләсезме, ни өчен белмибез менә бу мәкальләргә җавапларны? Чөнки без Чөнки үскәндә каршы алабыз, чәй белән өстәл әзерләп. Андый вакытка туры килгәнебез юк. Юк, юк, кызык өчен тапкырлык өчен. Һәм инде табышмалар. Табышмаклар кызыклы. Табышманы синнән башлыйбыз. Әйдә. Кечкенә генә кыз бала йөрәгенә ут сала. Яңгырады инде ул сүз бүген. Нәрсә турында сүз? Кечкенә генә кыз бала йөрәгенә ут сала. Бу инде инде. Тота, тота, юк, юк, аш су бүлмәсе. Кечкенә кыз бала йөрәгенә ут сала. Мич, мич түгел, нәрсәсе? Борыч. Борыч. Ут. О, нәрсәгә ут салалар? Май. Юк, юк. Элек авылларда. Мичкә. Әле генә әйттек. Мичкә түгел, но, Мич, но. мич. Нәрсәгә ут, ут, күмер, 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 ут сала. Нигә пичкә? Юк, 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 бәләкәй. Самоварга. Ай, молодец! Самовар! Бу самовар турында сүз барды бит инде һаман. Әле генә баягы. Кечкенә генә кыз бала йөрәгенә Белмим ут икән. сала. А? Табышмаклар күптән төшкән. Самовардан бөтенләй чәй эчкән юкмы әллә? Бар инде. Так, Чәй кенә генә Алсуның эчтем, чәй кенә генә. туганнары, әтиләр, әниләр. Аһа. Бер самовардан чәй белән сыйлагыз әле Алсуны, а? Чәй кенә Кая генә эчеп ут кайттым. салырга икәнлеген күрсәтегез әле шуны, күмер, күмер, ут. А? Менә бик хыялланам Синдә шундый калачак. шундый э, самовар табырга. Кая барып икән ул? Самовар бар ул. Кайда? Ун бәясен беләсеңме күпме? Ху-ху-ху. Әйбәт бәясе. Күп. Күп шул. Бар алар Казанда күп аның урыннары бар, әйтермен насыйп. Ярар, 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 ярар. Ә, әйдә, синең дә э, табышмагыңа күчик. Димәк, синеке болай. Син үтергечсез кишәп табышмак. Ок, алаша батты, колаклары Катты. калыкты. Калыкны ката. Шул Я, я, Калка инде я. каткач кына калка. Ак алаша батты, колаклары калыкты. Почти шо. Алаш, ак. Ну? Булат кайлардан Ак таптың? алаша дигәндә, пу, Пилмән. Ай, молодец, җегет, каян таптың шундый акыллы җегетне? а? Акыллы җегет инде бит инде ул, әйе. Пилмән инде, әлбәттә, пилмән турында сүз бара. Молодец. Кулларым кызыл. Чигенде сат ясыйсыңмы әллә син? Чигендер салат. Үзенекен эшли чигендер. Иә. Ә пилмән дигәндә, чынлап та, менә кыш аенда бит инде гадәттә пилмән ашлар, а? Әйе. Ничектер Сез ул. яңа елда пилмәннәрне үзегез бөгәсезме? А? Яисә Пилмәнне сатып кына аласызмы? юк, сатып алган юк. Менә әни җибәрде әле пилмән. Үзе үз куллары белән ясап балаларым. Хәтерлисезме, Виталий Агапов шундый җыр бар иде. Ит җибәргән, ит җибәргән. Әнкәй. Әйе. Әнкәй бу Әнкәй безгә якмады. монда. Кичә генә Ә? Сезнеке пилмән җибәргән, Анда пилмән ит кенә түгел, анда җибәргән. күкәй дә сал- банда бик күп. Анда бит нәрсә? Кулда- Сезнең поставщик Әйе. Балтач районы Куныр авылы. Шулаймы? Әйе. Безнең спонсорыбыз. Фазил Куныр Гаиләсенең пилмәннәре. Спонсоры. Куныр пилмәннәре. Куныр пилмәннәре. Һәрвакыт тәмле һәм сыйфатлы. Катырып җибәрәме шулай? Әйе. Э, менә. Ну, көнендә үк менә- пешереп ашарга инде. Менә ана кеше, ә? Әйе. Балалар өчен пилмән. Пилмән пешереп, әйе. Әйбәт. Ә үзегез? Ә үзебезме? Үзебез инде без аңа шәһәр бүләкләре, ул тәмле чәйләр ярата безнең, яни чәйләр Чәйләр алып җибәрәсез шундый. Әйе. Алыш биреш. Күчтәнәчкә кайтканда. Бартер. Бартер, әйе, әйе, әлбәттә инде алыш биреш, бартер дигәндәй. Ә синең Әтнә яклары нәрсә җибәрә ярар аңлашылды. Кунар пил, э, кунардан нәрсәге пилмәннәр килә. Әтнә ягыннан нәрсә тама? Ботлап ит. Ботлап ит. Юк, э, аңлавымча, Әтнә боты китә башлап кунырга. Э, Кодалардан кодаларга. Тегендә производство, пилмән производствосы. Кодалар белән икесендә дә хайваннан күп нәрсә юк. Хайваннан күп нәрсә юк. Әйе. Әйе. Анда Сезгә дә әллә кайткач. Безнең яктан ат ите килә, ул яктан тана сыер итләре килә. Әйбәт, болай күз тимәсен. Әйе. Теге яхшы урнашкансыз диләрме әле? Әйе. Әйбәт яшисез. Яхшы урнашкансыз. Ну, соң үзегез э, кул эшләмәләре. Аласың пироглар пешерәсеңме? Юк инде без алай теге бөтенләй пешермәү түгел инде, пешерә, бик тәмле пешерә. Макта инде, макта. Алсу гел буш булганда төрле-төрле ризыклар пешерә. Аның Аңладык инде Замирәгә шалтыратып белеп. Юк, юк, ул пешерә Инде торган теге мантыйлар. нәрсә пешерергә белмәгәннән соң инде шал- шалтыратабыз. Ул миннән сорый, мин аннан сорыйм. Мин просто э, без инде теге Син ба- ашыйсың. төркә бит инде. Шуңа әйдә тагын бер нәрсә пешер, тагын бер нәрсә пешер. Ике малай әниләре өйдә көнне мәктәпкә киткәндә, садикка киткәндә инде Заказ, заказ биреп куялар. Нәрсә пешерергә икән, кайсы нәрсә ярата. Шуңа күрә тьфу, ул яктан Әни. хәзер кухнясы зур. Без кайтуга, менә күрәсезме, А хәрефеннән Я хәрефенә исем бит төзеп куйдык. Шуларның Шуларның ким дигәндә барысы бер, да- әйе. Бар булмаса да бер унысын пешереп куй. Әйе. Кухня. Аяз белән Ильяс. Ильяс. Молодцы егетләр. Ашагыз, яме. Барганда ашарга кирәк. Үткәндә. Әйе, үткәндә. Ә без тапшыруыбызның э, генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятенә зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм игътибар, э, Кукмара мәрмәр эслекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик эслек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, таба һәм чуеннарны барысын да сез Кукмара коллекциясендә табарсыз. Ә инде әлеге матур аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан Центр мебели кибетенә без зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сез эшләгез, эшлә! Әйе, спонсорларыбызга мин рәхмәт әйтә торам, сезнең эшегез бара торсын. Чөнки инде вакытыбыз бетеп килә бит, вакытыбыз. Ә инде әлеге матур эшләнмәләрне безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясенә барыгыз. Алар кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясыйлар һәм әлеге матур эшләнмәләрне дә сезгә ясап кына түгел, ә килеп урнаштырырга да әзер. Барлык, барлык спонсорларыбызга зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Ә сезнең вакытыгыз инде чыгып килә. Алсу Азат, Азат Алсу. Нәрсәләрегез әзер, нәрсәне өлгердегез, нәрсәләргә өлгермәдегез? Тавык пешәдер инде. Синең салатың әзерме? Минем салат әзер, инде бик катлаулы салат бу. Бу бик катлаулы, монда хәзер чөгендер. Чөгендер. Пешкән чөгендерне угыч аркылы чыгарып салды. Чыгарабыз, шуннан соң чеснок, сарымсак инде салабыз әзерәк. Шуннан соң инде чикләвек, әстерхан чикләвеге. Шулай итеп, матур итеп болгатабыз, бик майонез белән. Болгатабыз, болгатабыз. Авыр, самый авыры болгатырга инде аны. Әзер. Алсу? Салатың ни стадияда? Менә салатка. Сиңа чөгендер кирәк буламы әллә? Юк, юк, миңа чөгендер кирәкми. Шушында. Тәмаммы? Димәк, без моннан боламык ясыйбызмы, бәрәңгене болай гына куябызмы? Пешкән килеш кенә. Болай гына. Болай гына? Яхшы, дуслар, монда эш инде бетте диярлек. Тавык пешеп чыккандыр дип ышанып калабыз. Хәзер тавыкны алабыз, барысын да бизәп куябыз да монда, барысын да урнаштырабыз да. Алсу белән Азатны озатабыз башка бүлмәгә һәм чакырабыз тапшыруыбызның дегустаторын. Ул монда сезнең ризыкларны кабып карап, үзенең фикерен әйтәчәк. Инде аннан соң кабаттан аны озатып сезне чакырабыз. Менә шундыйрак берникадәр рокировка ясап алабыз әле, яме? Сөйләштек. Ә сез, дуслар, әлегә тапшыруыбызның рекламасын карагыз. Нәрсә килеп чыкканын үзем дә белмим, тәмлеме, юкмы. Нәрсә дип әйтим инде? Ну, ничек бар шулай дип әйт инде син. Бу безнең телевизион тамашачыларыбызга киңәш. Тәмле көрәшнең э, тәмле вакыты, ягъни дегустация ясар момент, мизгел килеп җитте. Һәм инде һәрвакыттагыча безнең традицион рәвештә менә белгеч ролендә дегустаторыбыз да ул. Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Каршы алыгыз. Сәлам, Илнур. Сәлам, Булат. Сәлам, сәлам. Нигә? Хәлләр ничек? Хәлләр Аллага шөкер. Тырыштык бүген тавыктан төрле ризыклар ясарга. Э, һәм төрле ризыклар килеп чыктылар кебек. Бу яктан башлыйбыз инде, гадәттәгечә. Башлыйбыз. Э, салат. Салатның исеме ничек соң? Тавыклы салатның исемеме? Салатның исеме февраль дип атала. Февраль. Әйе. Ярар. Уйлап чыгардым әле. Февраль дип Тиз генә. ашап карыйк инде. Февраль уртасы. Февраль уртасы. Ә син аны кашык белән кабып карасаң була, чөнки бөтен ингредиентларын да эләктерергә тырыш. Анда пешкән йомырка да бар. Анда пешкән тавык та бар. Черри помидорлары да бар. Яшел үлән дә бар. Майонез һәм сыр. Пешкән йомырка да бар. Әйе, барысы бар. Ничек соң? Бу калам, Хәтта калам. әчтәрхан чикләвеге дә бар. Берсе дә артык түгелме? Әйтәр өсте Салат тәмле. Ну, чагыштырып калгач әйтербез инде. Монысы Монысы бәрәңге. Бәрәңге монысы, янсы күреп торасың бәрәңге. Бәрәңге. Монысы тавык, бу тавык кына түгел, монда әле гөмбә дә бар. Ну, аерым бер рецепт белән эшләнелгән. Махсус әйдә дип тормыйм әле барысын. Хәзер әйтәбез. Тапшыруны тапшыруны караганда күрерсең ничек әзерләнгәнен. Син иң мөһиме, сиңа бит инде соңгы нәтиҗә менә. Әйе, нәрсә килеп чыкканы мөһимрәктер. Ничек әзерләнеше түгел. Ризык тәмле. Тузы борычы килгән, пешеп чыккан. Ошадымы? Ошады. Әйдә киттек. Әй, бу якка. О, монда инде менә шундыйрак әйбер. Чөгендер салаты. Чөгендер салаты бер, икенчедән Сарымсак беләнме? Әйе. Син яратканча. Яратканча. Әйдә ашап карыйк инде. Нәрсә килеп чыкканын үзем дә белмим, тәмлеме, юкмы. Әйтә алмыйм. Эй, була. Ашап өлгермәдем. Ашап карамадың әле монысы? Юк, юк. Әле монысын да ашап карамадым әле. Так. Салат тәмле? Ике тапкыр капкачтан белмим. Сарымсагын күп салмаганнар, теге күп салгач, теге яндырып торгач, ничектер чөгендернең тәме нитеп киткән монда идеаль дип әйтергә була. Тавыкны да кабып карыйк инде. Так. Сиңа чиста. Калак. Кайсы кисәген алыйм соң, Булат? Тукта әле, я үзем алып бирим әле. Әйдә алып бир әле. Уртада бер. Түшен. Түшен. Карабодайны да салып бир инде алайса. Карабодайны да карабодае башта карабодайны пешереп алдык. Суда пешереп алдык. Чөнки монда минем эштә керде. Аерым суган кыздырылды, аерым гөмбә кыздырылды. Аларның барысы да башта менә бу таба бу савытка җәйдек тә, болгаттык та. Өстенә инде матур итеп менә шулай тавыкны тезеп, фольга каплап озаттык. Тавык әле шулай маринадланган. Әкәмәт булган инде. Әкәмәт булды бу. Һә, кабып карыйбыз. Тәмен генә белмим ничек икәнен. Башта карабодайны кабып карыйк инде. Карабодай монда инде бу очракта гарнир буларак та бара. Тәмле. Майлыдыр инде ул. Майлы булганмы? Чүт кенә каушатып җибәрдем. Юк, барысы да әйбәт. Мае әйе чүт кенә бар инде, чөнки тавык та үзенең мае биргәндер инде, аннары маринадыбызда майонез да булган инде беләсең. Бары, бары. Ул менә әзрәк майлыкны бирә инде. Кайнардыр әле ул. Без кайнарны яратабыз бит. Чөнки әле генә пешеп чыкты. Тавык тәмле. Әйдә нәтиҗәне Пешкәнме урта. соң? Әйе, пешкән. Нәрсә дип әйтим инде? Ну, ничек бар шулай дип әйт инде син, әйдә. Ризыклар бүгенге көнгә килгәндә инде бик тәмле булган. Теге идеаль дип әйтергә була, тозы борычы бөтен теге компонентлары сакланган. Бәйләнерлек урыннары. Бәйләнерлек аз. урыннары аз, юк дип әйтерлек, әзрәк кенә монда карабодай инде майлырак булганмы, чөнки инде ярый дип әйтергә була инде. Чөнки суган да гөмбәне дә без майда кыздырып алган идек. Майда кыздырып алгач, шуңа күрә әзрәк кенә май артык булган инде. Бу икенче ризыкка килгәндә мин аны аңлап бетермәдем. Сухарида панировать иткәннәр менә. Әйе, панировать сухарида, аннан соң Әйе. аерым гөмбәне кыздырып бергә кушып, ә, сөт өстендә бераз кызып та алдылар әле. Сөт өсте салып. Тәмле, но чүт кенә аңламаш, аңлап бетермәдем, нишләп алай иттереп теге панировать итеп, аерым итеп. Ну, үзенә күрә бер тәм биргәндер инде күрәсең, күрә. Үзенә күрә бер тәм биргәндер инде күрәсең. Но шулай дагын инде бүгенге көндә мин аерып җиңелгән һәм җиңүчене күрмим. Берсе тигез сыман дип әйтергә була. Аерым чыгарып булмый инде. Аерым чыгарып өстенлек булмый. Юк, мин теләмәгән инде, берсе җиңүче булса, икенче җиңүче. Тигезлек бирер идем. Андый була бит ул андый хәлләр. Әйе. Бүген ирле хатынлы катнаштылар монда. Алай икән алайса. Әйе, Алсу, Азат Фазлыевлар. Беләсеңме шундый гаиләне? Әйе. Шундый җырчы. Бу якта ир-ат Бар, әллә? Монда ир-ат иде, әйе. Күренеп тора. Бизәлеше буенча әллә. Ну, Алсу бу якта, Азат бу якта. Азатка үзем дә ярдәм иттем. А, Үзем дә молодцы. Көч хәл биреп тордым, бераз гына киңәшләрен дә әйткәләдем, шуңа. Юк, Безнең чынлап бергә та. ясалган иҗат җимеше дисәк. Тавык ризыгы менә шулай матур Кунаклар килеп сыйларга була чыккан. инде. Кунаклар сыйларга була. Рәхмәт, Илнур, фикерең өчен. Инде алар сөенерләр генә дип уйлыйм. Ләкин инде ир-ат кешенең шундый дәрәҗәдә әле пешерә алуы үзенә күрә бер җиңү. Кара бодайны инде дуршлакка салып майын сөзәргә була. Бик май майлы килеп чыкса. Әйе. Миннән киңәш шул. Тормыйбыз инде, Алай мәшәкатьләнеп тормыйбыз. Бу безнең телевизион тамашачыларыбызга киңәш. Әйе, әзрәк Әгәр дә. майлырак килеп чыкса инде дуршлакка салып сөзеп төшерергә була май. Бик мөмкин. Я, Илнур, бик зур рәхмәт. Инде сезгә төшерәм. Безнең бүген дегустатор белгеч ролендә Марокко рестораннары челтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Саубуллашабыз менә. Һәм аш-су бүлмәсенә Алсу белән Азатны чакырабыз. Ян Алсу Азат. Азат Алсу. Дегустаторыбыз килде, ризыкларыбызны кабып карады, менә үз фикерен әйтте. Кайсыгыздан башлыйм дип. Салатлардан башлыйк, әйдәгез. Салатларны дегустация ясап карады, ашады. Барысы да урында, тозы да урында, барысы да җиткән ди. Җитешле, бәйләнерлек урын тапмады. Салаты сарымсагын ярый әле күп салмаган, авызны яндырмый ди. Норма идеально диде. Шуңа күрә 5-5. Так. Киттек инде икенче ризыкка. Менә икенче ризыкка килгәндә, ул аны панировать иткән ахрысы, тавыкның бит әйе. Мин нигә алай эшләгән бик аңлап бетермәдем, әйтәм, ул аны анысын сөт өсте белән кайнатты, пешерде, аерым анысын гөмбә дә өстәде. Ярар эшләгән, молодец ди. Ул яктан. Китте бу якка. Әле икесен дә ризыгын кабып карыйм башта дип. Аннан соң китте син якка, икенче ризыгын кабып карап, карабодайның мае бераз күбрәк ди. Ә болай барысы да пешкән, барысы да җитеш, тәмле, тозы да җитә, тәмләткечләре дә. Майонезы да аңа бераз май биргән инде, майонезладыгыз мәллә тавыкның итен, әйе, майонезладык. Шуңа күрә әгәр дә безнең телевизион тамашачыларга да бер киңәш бирде ул, мин карабодайын алып, аерым дуршлакка салып, майын чыгарырга була ди. Әгәр дә кирәк булса ди, былай да ашарга була, былай да тәмле ди. Һәм мин монда ике якка да инде өстенлек бирә алмыйм ди, шуңа күрә бүген көрәштә Монда тигезлек билгесе куйдык та, җиңүчеләр юк, җиңүчеләр икегез дә. Икегез дә җиңдегез! Икегез дә молодцы, икегез дә югарыда. Музыкаль биеклектә. Икегезне дә котлыйм. Рәхмәт. Молодцы. Э, ошатты, ризыкларыгызны ошатты. Шуңа күрә бүләгебез бар икегезгә дә. Эчендә әле матур пакетлары да бар. Тапшыруыбызның спонсоры, э, генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы, ачык акционерлар җәмгыятеннән ике таба, икесе дә сезнеке. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Сиңа. Рәхмәт. Менә. Үзегезгә рәхмәт килгәнегез өчен, кызыклы рецептлар өчен рәхәтләнеп пешерегез, кыздырыгыз, сыйлашыгыз бер-берегезне, бер-берегезгә сюрпризлар ясагыз, кулинар сюрпризлар. Я теләкләрегез булса, тамашачылар сезнеке. Хөрмәтле тамашачылар, инде тәмле ашап, матур җырлар җырлап, телевизор карап, концертларга йөреп яшик. Амин. Э, ТМТВ каналын караучылары һәрвакыт артып торсын, шушындый кызыклы тапшырулар чыгып торсын. Һәрвакыт бергә булыйк. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Уңышлар сезгә, иҗади уңышлар, гаилә бәхете теләп калабыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне ТМТВ телеканалыннан һәрдаим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз!